Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сахманов, Илмәк. Уникенче бүлек. Ауруның хәләтен аңлап, уйланып ятуын, елмайып куюын күреп, янында шыпырт кына утырган Фәридә җаен китереп сүз катты. Сәйит Ярулович, уегызны бүләм инде. Әлегә әйтергә базмыйча йөрдем. 3 көннән сез больницаны үзегездән азат итәргә тиеш буласыз. Баш табиб та, хирург та ашыктыралар. Бу көннәрне дә мин генә сорап алдым. Ханымның соңгы җөмләсе йөрәгенә сөт өсте булып ятса да, акланып алырга булды. Ни өчен мине бирдә тагын шул чаклы тоту кирәк булды? Әллә ныклап ияләшеп киттеңме ятим үрдәк баласына? Сезнең бирдән тәпи-тәпи атлап, үз аягыгыз белән чыгып китүегезне телим. 3 айлык гомер кисәгемнең нәтиҗәсен күрәсем килә. Шундук элеккеге фикеренә әйләнеп кайтты. Бу палатада элек сезгә чаклы 5-6 кеше ята иде. Ширләр, бакча сезоны беткәч, һәр елны ял итәргә кереп ятучы пенсионерлар монда бик тавышлы диләр. Барысы өчен дә түләрмен, Фәридәкәй. Әйт хуҗаларыңа. Тулы ремонт ясатып бирермен, түбәне яптырырмын, теге хулиган калайны алыштырырмын. Сиңа мин мәңгегә бурычлы. Бу изгелекнең бер өлешен генә түләү өчен дә минем гомерем дә, байлыгым да җитмәячәк дип пафоска кирип киткән иде дә, Фәридәнең игътибары башкада икәнлекне аңлап тынды. Ханымның зиһенен ниндидер үзгә, мөһимрәк нәрсәнең талкыганы күренеп тора. Бармаклары белән халат читен бөгәрли, кечкенә тупас төсле йомры тез башының ачылганын, Сәйитнең шуны күреп кытыгы килгәнне дә сизми. Эшки каршылыгын, уялуын, тарсынуын җиңеп, ханым җанын бимазалаган фикерен әйтеп салды. Больнистан чыккач, сезгә чын-чынлап аякка басканчы, ярдәмчеме, булышучымы, караучымы кирәк булыр. Ишетүемчә, хатыныгыз юк. Берсе ташлап китте, икенчесен үтерделәр. Нинди шыксыз, иләмсез сүз. Туфрагы мамыклы мендәр, урыны җмахта булсын. Рәхмәт инде, җылы сүзең өчен. Мин барча җәрәхәтегезне, кан басымын, йөрәк тибешен, сулыш алу үзенчәлеген һәм башка якларыгызны да яхшы беләм дип уйлыйм. Ахыргача ярдәм итәргә ризамын. Кирәк дип тапсагыз, әлбәттә. Көчләп сыланмыйм. Бу хакта Сәйит сүзне үзе башларга тиеш иде. Нәрсәдер тотып торды. Зөлфия белән яшәгән фатирлары буш тора, Матюшинадагы йортында кыш көне дә яшәп була. Әхмәдиша карт белән Хәйерниса апа да үзләренә чакырып киттеләр. Барып сыйыныр, кайтып керер урыннар биниһая анысы дип, рухын күтәрергә тырышса да, әлегә чаклы тәгаен бер карарга килә алганы юк иде. Фәридәнең бүген башлаган фикере тирәндә, аң төпкеле түрендә, әле үзе дә танымаслык хәлдә бөрләнеп яткан хыялы түгелме соң? Сәйитнең хәл-әхвәлен 3 ай бер үзлексез диярлек янында утырган, астын өстен җыештырган Фәридәдән яхшырак белүче кеше юктыр бу улы җиһанда. Шынында гүр ясен аякка ул бастырды. Тыз-быз кирип чыгып йөргән табиблар төп эшне барыбер шәфкать туташларына тапшыралар. Ханым алдау хәйләсез, ихластан күренә бу мизгелдә. Элеккеге хатасы өчен дә гафу итәргә була. Замана әхлагы шор тормыш кисезлеге аны шул юлга этәргән. Ханым моннан соң да аңа ярдәмен үзе үк тәкъдим иткәч, һәр нәрсәгә шикләнеп, төрле яклап бәяләп кабул итәргә өйрәнгән Сәйитнең күңелендә икеләнү шытты. Ни өчен аны нәкъ менә ул рәнҗиткән Фәридә Мотыйгуллина үз канаты астына алган? Аңа кемдер югарыдан кушканмы? Түләгәнме? Өстән болытлар аръягыннан килгән фәрман гына да аздыр бу чаклы хезмәт, киң күңеллелек хәтта бирелгәнлек өчен. Ушбу шәфкатьне кемнеңдер кушуы, үтенече буенча гына башкару мөмкинме? Юктыр. Булмастыр. Сәйит аңлап җитми торган шәйләр җитәрлек иде биредә. Фәридәнең үз-үзен тотышында дөресе аңа шәхси карашында сәерлекләр тулып ята. Сәйит эш серләрен ачып сала башлауга, мөхәббәте, йөрәгенең пәрә-пәрә килүе хакында кәлимә катуга, ханым сүзне җәһәт кенә икенчегә күчерә. Тыштан миһербанлы, гадәти бер шәфкать туташы булып күренсә дә, Мотыйгуллина үзен сыртка салдыра, арзанлы җимгә алдана торганнардан түгел икән. Бер авызы пешкән салкын суны да өреп кабар диләр.
Шын барлыкның ашы дөрешләре бушка китмәгән. Фәридә аны димәк ки, үлем тырнагыннан йылып алып, аякка бастырган. Теге вакытта үзе үк таныганча, ул аңа нисбәтән битараф ай була алмый бит инде. Бу хакта турыдан-туры әйтергә базмаса да, бәлки шәфкать туташы Сәйитне ярата да торгандыр. Ир кирәк булган өчен генә булай тырышмас иде. Биткән минут тирәюндә көчен, куәтен, дәртен, гәүрәтен кая куярга белми интегеп йөргән арысландай таза әзмәүрләр, сәнәктән көрәк булган, шикләвек белән шоколад кына ашап яшәүче яңа байлар. Сәйитнең ирлеге дә яхшы шәй булмаганда, мәтрүшкә чәчәген яисә кишер яфрагын булгатып эчүдән ерак китә алмый торгандыр әле. Кем белә? Ханымның сорауына, киңәшенә, тәкъдименә җавап бирергә кирәк иде. Һәр хәлдә тынлыкны бузарга ул җөрьәт итте. Сорау бәгъреннән төште. Фәридә, тел яшермичә, тирәли йөрмичә генә минем өчен мөһим сорауга туры җавап бир әле. Минем янда төннәрен вә көннәрен интегеп утырырга, мине шулай тәрбияләргә кем кушты? Милиционер иптәш тыңлата алдымы? Әллә минем егетләр үтенечен тыңладыңмы? Зур акча вәгъдә иттеләрме? Анысы да хак. То есть, сораушы үтенүчеләр аз булмады. Абруйыгыз бар икән. Баш табибка хөкүмәттән дә иттеләр. Гаяровмы, Таяровмы, Саяровмы дигән полковник баш табибка әллә ничә кат шалтыратты. Соңгысында аның исәнлеге өчен башың белән җавап бирәсең дип кычкырынды диләр. Әмма мин сезне дәвалауга кемнеңдер кушуы буенча түгел. Үзем алындым. Әүвәл чираттагы отпускымны файдаландым. 2 айын үз исәбемә. Соң син, Фәридәкәй, эштә саналмыйсыңмы? Диде гаҗәпләнүдән күзләре ачылып киткән Сәйит. Безнең хезмәт хакын алдың ни, алмадың ни, берничә җирдә эшләмәсәң, кеше телнең күңелен күрергә дә җитми. Башка урында да эшеңне ташладыңмы минем өчен дип ахмак сорау бирде Сәйит. Көне-төне аның ятагын карауыллаган кеше тагын нинди хезмәткә бара алсын ди. Бер ширлегә бер медсестра тота алмый шул әлегә безнең демократик хөкүмәтебез, абзыкай. Ашка интекмәдем. Егетләрегез матди ярдәм күрсәтеп тордылар. Бераз запасым да бар иде. Ширле кешенең күңел дәрьясы тулуга күп кирәкме? Сәйит ятагыннан күтәрелебрәк Фәридәнең кайнар бармакларын ушына алды. Кара күзләрдә үз чагылышын күргәндәй булып, ханымның кулын үпте. Ни өчен шундый корбаннар, сеңлем? Мин бит сиңа гомергә онытылмаслык рухи җәрәхәт ясаган адәм. Кем син? Фәридә Мутыйгуллина булам мин паспортым буенча, диде ханым, ирне күзләренең инҗи мәрҗән нурларында коендырып. Кайрысы алынган ширк кылганың ни пычагыма кирәге бар иде сиңа. Минем исән калуыма ышаныч юк иде диләр бит. Үзем өчен исән калдырырга булдым, Сәйит Яруллович. Рөхсәт булса. Теге вакытта Фатихагызны алып булмады, диде ханым, гадәти генә әйтеп. Соңыннан үч алыр өченме? Дип сораганын сизми дә калды Сәйит. Безнең бу хакта сүз булган иде. Күрәсең, киләчәктә дә бу шеш калкып чыккалар әле. Ракка гына күчә күрмәсен. Хатын кызны Сәйит абый ирләр барыбер аңламый икән. Үзләрен акыллы дип йөргәннәре дә, ширип байганнары да, Ходай Тәгалә без мәхлукларны шулай яраткан инде. Ашу аласы, без гашыйк булабыз. Иске кыйга төкерергә ярамый, күрәсең. Сәйитнең бөтен барлыгын сөенечле, шатлыклы, шулык вакытта төйрле, кантарлы дулкынлану биләде. Рухи халәтен яшерә алмыйча, ятагыннан күтәрелеп, Фәридәнең тыгыз гәүдәсенә сыланды. Ханым көчле куллары белән назлы саклык илә ирне урынына яткырды. Тагын бер серле сандыкны ачыйм инде. Бу адымга хакым бар идеме, юкмы, терелгәч үзегез бәяләрсез. Шулай килеп чыкты. Мин барысына да сезне ирем дип ялганладым. Башкача булмый иде. Бик дөрес әйткәнсең, Фәридәкәй. Синең ялганны без хакка чыгарырбыз дип уйлыйм, диде Сәйит күтәренке, көр, ихлас тавыш белән. Озак сөйләшүдән, хисләнүдән арыса да, ул үзен ифрат яхшы, бәхетле хис итте бу минутта. Шул мәлне бүлмәгә тәмәке тартырга чыккан җирән яугир килеп керде. Шәфкать туташы читкәрәк күчеп утырды. Сәйитнең кан тибешен саный башлады.
Ханымның үзенә битараф булмауына, бәллүр савытны саклагандай иркәләп тотуына, аңына кайтып, үзен белә башлагач, бер кызыклы күзәтүе аша инанды авыру. Фәридәне ара-тирә күбрәк төнлә, ширле йоклаган вакытларда кизүдә башка шәфкать туташлары алыштыргалы икән. Сакманов улак халатлы алиһәләрне бер-берсеннән айыра таный башлады. Үзе өчен яңа кешеләр ачты. Сәламәтләнә башлау галәмәте иде бу. Берсе буйсынга матур булуы өстенә серле күренде ирзатка. Аңа игътибар беләнрәк баккач, ирләрчә сокланып, калтыранып куюын тойды. Мәңгегә ахыргача яшертен орынтынлыгын ашмас куе яшел, зөбәрҗәт күзләрдә яфрак аша төшкән кояш нурлары уйнагандай тоелды. Иң кыйммәтле фирүзә ташың бер якта торсын. Аклы кием өстенә иркенлек белән сибелгән аксыл җирән чәчләр, хатын-кызда сирәк була торган киң маңгай, тойгылы иреннәр үзара килешеп урнашканнар. Маңгае бер аршын, авызы ширек аршынлап булыр. Мондый Ходай бирмешләр белән кайгы хәсрәтсез яшәп була торгандыр дип, күңеленнән үзенчә шаяртып та алды ширле. Тиресе шикәр төсле аппак. Бәлки татлыдыр әле ул кем өчендер. Бер көнне сөйләшеп гәпләшеп та алдылар. Үлгәнче исемегезне беләсем килгән. Үкенечкә калмасын дигән булды палата хуҗасы шытыкланып. Кыз җитди җавап бирде. Бу хәлгә җиткәч, озак яшәячәксез инде, Сәйд Яруллович. Организмыгыз үзе өчен көрәшергә өйрәнеп җитте. Һәр даим һөҗүмгә әзер йырткыч шикелле. Миңа мондый чагыштыру ошый. Гафу итегез, медицинада шундый тиңләү яши. Исемем минем Линиза. Төннәрен Фәридә хәлдән тайган вакытларда яныгызда күп утырдым. Сез бу хакта белмәсәгез дә. Яшел күзләрендә ажаган уйнап алды. Катнаш никах җимеше икән кызый. Әнием татар хатыны булса да, аның туган телен белмим диярлек. Әтиемнең кайсы милләт вәкиле икәнен тәгаенли алмыйм. Хахолмы, белорусмы шунда күптәннән ташлап киткән. Мать-одиночка үстерде мине. Минем хакта нәрсәләр беләсез, ниләр сөйлиләр? Безгә пациентлар турында мәгълүматлар бирелми. Без аның ширен, ярасын, дәвалау барышын гына күз уңында тотарга тиешбез. Дәвалау алымнары бездән тора. Кыскасы, без врач кушканны җиренә җиткерүчеләр. Ягъни, кешенең әҗәл белән күрешәсе көнен, үлем сәгатен сез билгеләргә тиеш буласыз түгелме? Анысы Ходай Тәгалә кулында. Бу дөньяда барыбыз да вакытлы кунак кына, диде Линиза көрсенеп. Җитди хәтта үкенечле аһаң белән өстәп куйды. Бездән генә тормый шул. Хәле бездән килсә, һәммәгезне дә үзегез яшәүдән туйганчы сулатыр идек. Безгә үпкәләүдән файда юк. Җитди итеп сөйләргә тырышса да, шибәр кызга катгыйлык, әхлакый тон килешми икән. Киңәеп, иркенәеп киткән авызы рәнҗүенең җитди булмавын сатып тора. Әгәренки берәү дә бу фаны җиһанны үз чиратында ташлап китмәсә, җир шарында алма төшәрлектә урын калмас иде. Буын бүленешләре чыкырланып, эшкә батып торган матур бармаклы кулын гына селкеде шәфкать туташы гасабиланып. Ул хакта сүз бармы, Сәйд Яруллович? Кеше үзенә табигатьтән бирелгән тиешленең 3/1 генә яши. Карга, бөркет, ташбакалар фәлән ел тереклек итә. Акыллы зат, табигатьнең тажы кеше, алардан күпкә калыша. Ни өчен? Сакманов кызның дөнья, тормыш, яшәеш турында җитди фикер йөртүен күңеленә беркетеп куйды. Һәр шәхес үзенчә акыллы, үзенчә матур. Без ак халатлы туташларны укол кадарга, кан басымын үлчәргә генә өйрәтелгән манекеннар, кушканны үтәүчеләр дип кенә кабул итәбез. Алар үз хезмәтләренә фәлсәфи яссылыктан килә беләләр икән. Шулай да Сәйитнең артык рәсми авыр нәтиҗәле сөйләшүгә кирип китәсе килми иде. Мин беләм, диди Сәйит мендәреннән башын күтәрде. Аккыш мамыгыдай йомшак кулын Линиза авыруның маңгайына куйды. Игелек хуҗасының бөтен тәненә тымызык җылылык йөгерде. Рәхәт дулкын аның йөрәгенә, бавырына, бөйренә, шәнти бармакларына барып җитте. Нәрсәне беләсез? Урыс теленең килешләрен төрләндерә беләм. Компостан җылы якны таба алам. Кирәк булса, маймыл итеннән пылау пешереп бирәм. Сакманов янында утырган затның төпсез яшел күзләрендә иркәләүле канәгатьлек шалымнары күрде. Авызы тагында киңәеп китсә дә, ул көткән пырхылдау көлү булмады.
Сөйләшергә яратса да, арзанлы юморны кабул итеп, мәмиләнеп, изрәп төшә торганнардан түгел икән Линиза туташ. Сәйиткә җылы мөнәсәбәтен яшермәсә дә, артык ачылып, туарылып китмәскә тырышуы сизелә. Бик үк барып чыкмаса да, үзен кырыс вә тәкәббер тота. Былай да җәелеп китте бүген янәсе. Бу сәйер тотышының сәбәбе Фәридәдә икәнлекне авыру соңрак белде. Анысын икенче кизү кыз Гөлчәчәк үзенең гадилеге белән ачып салды. Шая ханым үзенә ярдәмгә бирелгән ике туташка да Сакманов кара сызыкны исән-имин узып, яшәү билгеләре күрсәтә башлауга, артык аңлатып, ачыкламыш сүзләр кулланып тормыйча, заяга вакыт уздырмыйча, кызлар, ул минеке, нәфесегезне сузмагыз дип ярып сала. Ширләшкә кырында үзен хуҗаларча тота. Сөйләшергә, аралашырга яраткан, энә белән дару сәдәфләреннән гарык булган кызларының киренке хәләтләре шуннан килә икән. Мин кеше ни өчен шулай аз яши дигән мәңгелек сорау турында гына сүз алып барам, диде Линиза ишеккә карана. Сезнең һөнәрләрегез күптер анысы, шикләнмим. Язгы әрсез үлән кебек тернәкләнеп килгән Сәйитнең шаяртасы, үчекләшәсе килә. Җавапсыз, уңышсыз мәхәббәт, тумаулы гыйшык кыра адәм баласын Линиза, бик беләсең килсә. Туташ мул чәчләрен талкып, башын килешмәүчәнлек белдереп селкеде. Тәртипле, итәгатьле яши белмәү, күп ашау, шама белми эчү, тәмәке, бер-беребезнең кадерен белмәү иртә картайта безне. Кизүдәге кызның дөньясын онытып, маугып сөйләнүен бүлмәгә Фәридәнең балкып килеп керүе бүлдерде. Линиза шып туктады. Хәтта ялгышып тотылган кешедәй уңайсызланып китте. Сүз тукталды. Ләззәт бакчасына юл өзелде. Сакманов күпме генә тырышса да, кызый башкача үзен мондый иркен фикер алышуга тартып кертергә ирек бирмәде. Күрәсең, сизгер Фәридәдән яна бер җаваплы кисәтү алгандыр. Икенче шәфкать туташына Сәйит шулай ук рәхмәтле. Анысы тулы түгәрәк йөзле, йөгерек кара күзле, уйма хәтле генә кечкенә авызлы, кабарып торган иренле, уртача буйлы, кыскасы татар-башкорт җәйләвендә туып үскән кыз иде. Гөлчәчәк үзен табигать тарафыннан кимсетелгән, рәнҗетелгән, килбәтсез, ямсыз дип санаса да, әнә Линизаның күзләре матур, авызы колагына җиткән, маңгае Сократ бабаңныкы хәтле ират хылкына ошамаслык түгел иде. Тәнен кояшта кыздырып торуның ихтияҗы юк, шоколад төсендәге Ходай биргән загары кышкы әче суыкларда да эссе мунчасына, юкә мунчаласына да бирешә торган түгел. Гәүдәсенә караганда кыскарак булса да, тулы аяклары читкә чыгып торган янтауларын, уйымлы билен, югары, тыгыз, калку күкрәген ким хур итмиләр. Күз төпләрендәге нәселдән килгән кара тимгелләре дә килешеп тора үзенә. Кыскасы, ындыр ипиен авыл бәрәңгесен ашап үскән кызның үз күрке, үз сөенеше бар. Гөлчәчәк белән Сәйит бөтенләй диярлек аралаша алмый калды. Әмма үзенең самими бер катлылыгы, табигый гадилеге белән кызый ширлегә күп нәрсәне үз урынына куярга, аңларга ярдәм итте. Хастаханәдән чыгарга берничә көн калгач булды бу хәл. Сеңлем, мин сине бөтенләй хәтерләмим. Миңа беренче укол ясавыңмы бүген? Авырттырдым мәллә? Юкла, минем артсан хәзер шөшле белән кадасаң да шырайында сытмый. Күргәнем юк шикелле сине бердә. Сезнең янда инде күп миләп булыр. Икенче ай сезне карыйм инде. Атнасына 2 тапкыр дежурить итәм. Әүвәл Никишин Валя дигән хатын дежурда торды. Ул пенсиягә киткәч, миңа куштылар. Ни өчен сине бөтенләй хәтерләмим? Гөлчәчәк исемле икәнеңне беләм анысы. Линиза әйтте, шул гына. Шәфкать туташы былай да кечкенә авызын бөрештереп уйланып алды. Күңелендәге шөбһә икеләнүен бастырыкка утырткач, түгәрәк кара күзләренә шаян шаткылар кунды. Кая ул сезгә мине хәтерләү? Әүвәл бик авыр идегез. Аннан Фәридә апа дежурны безгә тапшырганда, абыебыз ял итсен, хәл җыйсын дип йоклата торган укол биреп китә торган ие. Мин яныгызда утырганда, сез яңа туган сабый баладай йокладыгыз да йокладыгыз. Шуңа тистерилдегез. Фәридә апага әйтә күрмәгез, яме? Борынгылар хаклы булган. Мәхәббәт янында мәкергә урын табыла. Мәкер өстенлек алган җирдә мәхәббәт сүнә, үлә. Үзе өчен сөенечле ашыш ясаган кызның кәефен күтәреп җибәрәсе килде Ширленең.
Тәмле тел, яз кебек ямле, яман тел, көз кебек пышрак. Сенің турында язылган бер шигырь белән мин дип кызыктырды кызны Сәйит. Укырга ярый башлагач, Сәйиткә Мисхәт әлфиясе урыс шагыйрьләренең антологиясын алып килгән иде. Гөлчәчәк белән сөйләшеп утырганда, шуннан Сергей Наровчатовның бер шигыре исенә төште. А девушка сидит едва жива, и лишь порой на срывах и откосах мелькает озорная татарва в ее глазах, по-волжски раскосых. Ул аны җыентыктан табып укып күрсәтте. Шия төсле тук иреннәргә үпкә чыкты, күзләре тагын да кысыла төште. Бездән, миннән көлә түгелмесең, дип сорады шәфкать туташы. Анысы инде шагыйрь намусында, татар кызларының үткенлеге, шаялыгы турында яза бугай ул. Бәлки шулайдыр, дип Гөлчәчәк урыныннан күтәрелде. Сез инде терелеп беттегез дияргә була, Сәйит Яруллович. Шырамнар да акрынлап ябылыр, диде ул бераз тынып калып торганнан соң моңсу гына. Ат үләр, дагасы калыр. Батыр терелер, ярасы калыр диләр мәле. Исән-сау яшәгез, диде дә тиз-тиз атлап бүлмәдән чыгып та китте Гөлчәчәк. Шәфкать туташлары белән булай гына шаяртуы иде Сәйитнең. Үзләренә игътибар бирмәгән ирне хатын-кыз гафу итми. Шәхси дошманы булып китүең дә бар. Сәйиткә аның хәлендә шул гына җитмәгән иде. 13-нче бүлек. Уйлар. Уйлар. Канатлы һәм фаҗигале, хыялый һәм артык гадәти була аласыз икәнсез. Бүген менә Сәйитнең бөтен барлыгын бөтенләй үзгә дөньядан килгән шәхес һәм вакыйгалар шаукымы биләде. Бу хатирәләр яшәү белән үлем тартышуы көенә кушылып, зиһен ишегенә шакмыйча гына килеп керделәр. Вилсур Садыйков иде бу тызлы бурычлы уйларның төп каһарманы. Әйе, Мансур Мәүлетовның вакытсыз вафатыннан соң көндәш фирма белән җитәкчелек аның кулына төште. Бар явызлыкның шуның әмере белән эшләнгәнен Сәйит күптәннән белә. Ул бу шәхесне җитди кабул итмичә, шак-шак кына йолдызлар, ай, кояш, саба җиле белән мәңгелеккә хушлашмады. Азау тешле буар елан булып чыкты элекке комсомол узаманы. Күбетлек кылды Сәйиткә, аның егетләренә. Алтын кыйылмага кызыгып, үзен пышыраткан, үч алудан куркып качкан Гөмбәне дә, Шөреп белән бергә төрмәдә утырган Каратышканы да үзенә сакчыга алган. Үзе белән бутап, Рафаэльне харап итүдә Садыйковның кулы уйнавын сизенә Сәйит. Шулай да ул Вилсур Садыйков белән ышрашып, аңлашып, сөйләшеп алырга кирәк дигән иманда яши. Максаты бурычларын түләтү һәм Беларус урманнары сазлыгы кебек иге-чиге булмаган кан коешны туктату. Ул ышрашуны Сәйит ифрат оста оештырган иде. Исенә төшереп, рәхәтләнеп елмаеп куйды. Елга ярларының кояшка караган ягында без бар, без исән, без яшибез әле дигәндәй, беренче үләннәр, чәчәкләр борын төртеп яткан язгы көннәрнең берсе иде. Җиһан җылылыкка тарып килә. Явызлыкның ни икәнен дә белмәгән гөрләвекләр, бүрәнә ярыгыннан да кызык тапкан, ират кулы тимәгән яшь кызлар төсле көлә-көлә үзләренә юл йырганаклар барлый. Табигатьнең менә шундый назлы бер чорында Эдельвейс ширкәте башлыгы Вилсур Садыйков Караваево вилаятының администрациясеннән чакыру ала. Минем ул район белән алыш бирешем, югалтыш табышым юк дип бармый калырга да мөмкин иде дә. Рәсми кәгазне алып килгән, яшь булуына карамастан, аксыл чәчләре коелып бетә язган ОМОН киемендәге таза гәүдәле егет борын аша гына «Вакытында килергә киңәш итәм» дип өстәгәч, ризалашты. Яшьлегендә фирка вә хөкүмәт даирәләренә буйсынып яшәргә өйрәтелгән Садыйковның баш тартырга тыны җитмәде. Каланың кыл читендә урнашкан 3 катлы кирпеч йортны көчкә эзләп тапты ул. Бер ягында хәрби комиссариат, икенчелешендә вилаят администрациясенең бер җаваплы бүлеге оялаган. Вилсур үзе белән алган 2 сакчысының берсен ияртмәкче иде дә, чакыру кәгазен алып килгән түгәрәк битле таза егет туктатты. Курыкмагыз, сезгә тимәсләр, чит кешегә керергә ярамый. Үзе үк кунакны 2нче катка зата менде. Мөдир ишеген ачты. Егор Николаевич, чакырган кешегез Вилсур Садыйков килеп җитте. Кураш буйлы дыңгышлап тутырылган ат казылыгы кебек тыгыз гәүдәле, коңгырт чәчле бүлек мөдире
кара күн кәнәфиеннән күтәрелеп, Вильсурга саф татар телендә мөрәҗәгать итте. Сезнең белән танышуга шатмын, дөресен әйткәндә мин сезне күреп беләм икән. Бер комсомол слетында бергә утырдык. Сез президиумда өстә, мин начинающий комсомоленок аста. Сезнең ялкынлы чыгышны да хәтерлим. Ул вакытта шәшегез шим кара иде. Мөдирнең бүлмәсе теләсә кайсы министрның кабинетыннан кайтыш түгел иде. Байлык вә зәвык белән бизәлгән. Шим кара ясалма күн белән тышланган тимер нигезле урындыклар иясенең биредә озак утырырга нияте турында сөйлиләр. Безнең оешма биргә күчкәнче бу бина ташландык балалар бакчасы иде. 2 ай эчендә менә шундый хәлгә китердек дип мактанып алмыйча түзмәде бүлмә хуҗасы. Кыскасы, Җәһәннәм читендә урнашкан офисына җылы мөнәсәбәтен, үзенең ремонт эшләренә керткән көмешен озын-озак итеп сөйләргә ярата иде мөдир, һәр яңа игътибарлы колак табылганда. Ни йомыш, ни өчен чакырдыгыз? Минем сезнең районга бигрәк тә бу бүлеккә мөнәсәбәтем юк кебек, дип бүлдерде Садыйков Егор Николаевичны. Хәзер белерсез, ашыкмагыз. Кечкенә генә киңәшмә уздырып аласы идек. Башка чакырылган кешеләр инде күрше бүлмәдә утыра. Шул мәлне кабинетның түрдәге бер читеннән, гади күзгә күренми, беленми, дивардан чыга торган ишек ачылды. Оннан әүвәл Хәлил Нигъмәтуллинның ярым такыр башы күренде, аның артыннан Сакманов үзе килеп чыкты. Йөзләрендә буш аракы шешәләрен уңышлы тапшырган малайларныкы төсле бәхетле елмаю. Вильсур жан дошманнарын таныды. Көтелмәгән очрашудан имәнеп китте. Як-ягына каранып алды. Әле генә җәелеп сөйләнеп торган бүлек мөдиреннән җилләр искән иде. Чыгу ишегенә күз салды. Анда йомры башлы, төссез күзле, табак битле, аны бирегә алып менгән таза егетнең сыны катып калган. Үзенең сөм баш балыгыдай җәтмәгә килеп капканын аңлады Вильсур. Егетләре дә аста калды. Кисәү сабың узын булса, кулың көймәс дип белмичә әйтмәгәннәрдер элегрәк яшәгәннәр. Ник үзе генә күтәрелергә риза булды? Ник килде бирегә? Һәйкәлне төртеп чыгып китәргә омтылу барып чыкмас. Сакмановны кул сугышына бик маһир диләр, куып җитәр. Вильсур үзе дә күшегеп төшеп калган кеше түгел иде. Хәле мөшкил күренсә дә, сер бирмәскә, эчке хәләтен дошманнарына сиздермәскә тырыша. Йөзенә елмаю рәвешен хәтерләткән шәүлә чыгарып, йон уңаена сыпыра. Иске танышлар, рәхим итегез. Сезне дә бу хәйрия оешмасына җыелышка чакырдылармы? Тик менә Егор Николаевич кына кайдыр юкка чыкты. Идән астына булып төшеп китте ахыры. Игелек җитәкчеләре нәкъ менә чакырылган җыенга килгән кешеләрдәй озын кара өстәл янына тәрәзәле якка барып утырдылар. Адымнары төгәл, шүкелеп төшә, Вильсур тоташ дивар ягында кала. Please дип инглизчә кыланып, Сәйид каршыдагы урындыкларга ишарә ясый. Садыйковның утыруын көтеп тормастан Хәлил фикер алышуны башлап ук җибәрә. Без сезне усал ният белән чакырмадык, бурычыгыз бар. Сәйид пырдымсыз урынбасарын кул ишарәсе белән туктатты. Атылмаган ук белән әйтелмәгән сүз Сакманов җәясеннән, аның авызыннан төшәргә тиеш. Бер каяда ашыкмаган кешедәй сәгатьләргә сузылган буш сафсатага корылган элеккеге фирка җыелышларындагы шикелле сүзне ерактан алдырды. Менә бит нинди көнгә калдык. Элек бер җигемдәге кешеләр дошман ягына күчте. Баррикаданың каршы ягында торганнар дуслашып бетте. Хәтерлисезме, Вильсур Максумович? Без өчәү. Тагын Мансур бар иде. Вильнюстан өй җиһазлары, кофе, ликер алып кайтканда, ниндидер әрәмтамаклар изгә төшеп, алардан көчкә атышып кытылгач, салкын аракы эчеп мәңге талашмаска вәгъдәләр биришкән идек. Онытмадыгызмы? Андый кытышкыч хәлне онытып буламысың? Әлбәттә, ул вакыйганың һәр детале хәзергедәй күз алдында Вильсурның. Причем монда Вильнюс хәлләре. Истәлекләр кичәсенә җыелдыкмыни? Исемдә барысы да. Мансур Мәүлүтовичны үтереп, антны сезнең як бозды, диде Вильсур кулларын аска төшереп. Тавышы хуҗасының ихтыярына теләгенә баш бирмичә, сытылып, мискенләнеп чыкты. Анысы Фердинанд Нигъмәтҗанов өчен бурыч түләү булгандыр, диде Сәйид, үз өстенә берни алмыйча һәм үзенең бу эштә катнашын катгый инкар итмичә. Нахакка кан җиргә сеңми, йөрәктә кала. Бу җаваплы бүлмәгә араларны ачыклап, мәйетләрне санап бавырга үпкә җыеп утырырга килмәдек без.
Сөз киләчәктә ничек яшәү турында барыр дип ышанам. Үзара астыртын сугышны соңгы кешегәчә дәвам иттерәбезме, әллә тыныч тормыш юлын сайлыйбызмы? Минем сезгә претензиям юк, дип лепелдәде Вильсур, ишек төбендәге егетнең тырпайган кесәсенә күз салып. Монда хәл кылмаслар инде мине. Урыны ул түгел. Урамда охраным көтә. Мондый коры сүз Шымбайның шулук җиләнен кире ягы белән әйләндереп кию генә булыр иде. Мин ялган вәгъдәләрдән туйган дип Сәйид кулының кабыргасын муйнына тидереп алды. Ясалмарак булса да, хәтәр эффектлы чыкты. Кунакка килмәгәнемне аңладым. Капкын яхшы куелган. Мин әлегә берни аңламыйм. Нәрсә таләп ителә миннән? Җаным кирәкме? Каным да җитәме? Үзенә физик куркыныч янамаганны аңлаган Вильсур кыюланып китте. Эш кешеләре арасында бөтен цивилизованный дөньяда кабул ителгән мөнәсәбәтләр буенча миңа тигән өлешемне кайтаруны таләп итәм, диде Сәйид беренче сыйныф укытучысы кебек, һәр сүзен иҗекләп диярлек әйтеп. Аксыл сыры пинжәгенең эчке кесәсеннән шытырдап торган кагаз чыгарып, аны өстәлгә Вильсур каршына ипләп, иркәләп җәеп куйды. Дустына Сөләйман йөзеге бүләк итә диярсең. Документны алганда кулының сатлыкларча калтыранып алуын тойды Вильсур. Бик зур сумма таләп итә мәлгун аңардан. Каян җыелган шундый зур бурыч? Шикәргә күчергән акчадан процент, коры сөтне бергә озаткан партиядән керем һәм минем үтенеч белән кайтарылып, сез саткан чит ил машиналарыннан табышның 5% минеке. Тапшырылган кагазда барысы да аңлатып, шәрехләп язылган. Каян алыйм мин бу чаклы миллионнарны? Акчасыз калу бу дөньяда иң куркыныч нәрсә түгел. Башка кыйммәтрәк әгъзаларын җиңел югалталар адәм балалары, дигән җавап кирде кунакның колагына. Тузакка каптым тәки, дип уйлап өлгерде Садыйков. Булдыра алса бу мизгелдә ул Сәйидне сөягендә калдырмыйча шәйнәп йотар иде. Сакманов мин белгәннән күпкә мәкерле, акыллы булып чыкты. Бирдә пыр тузынып булмас ахрысы, шартларын кабул итәргә туры килер. Бурнына әҗәл җиленең әшәке исе килеп бәрелгәндәй булды. Хәзергә кистереп әйтә алмыйм, тикшерәсе, саныйсы бар. Мансур шикелле үк шеллиде ул мент Сәйидтән. Юкса бурычыңны Мәүлитовтан сора, Мансурны үтерткән өчен мәһәреңне түләү булыр дип кенә әйтәсе дә, теле әйләнмәй, кыллык белән куркуны сатып алмыйлар. Саналган һәммәсе. Менә бу сумманы игелек ширкәтенә күчерәсе, менә бу икесенә гарантия бирәсе, диде Сакманов, көндәшенең алдына янә 2 кагаз куеп. Берничә көн вакыт бирегез, ялвару, үтенү төсмере өстенлек итә иде тавышында. Шул вакыт кемдер өстәл астында каты иттереп аягына басты. Тартып алырга омтылуы барып чыкмады. Идәнгә кадаклап куйдылар менә аягын. Имзагызны 2 тапкыр менә бу җиргә куегыз. Башкасын көтәрбез. Биразга. Шуннан башка бу кабинеттан исән-имин чыгу турында хыяллану ахмаклык булыр иде. Әнә теге бүлмәгә кирип сөйләшү көненә калмыйк. Миңа кешенеке кирәкми. Үземә тиешлесен генә алам. Анда барысы да саналган. Әлбәттә, инфляцияны исәпкә алып. Документлар белән танышкач, Вильсур Садыйков шушка баласыдай чинап җибәрде. Бу бит оятсызларча талау. Сораганыгызны күчерсәм, мин бит фирманы ярыктагарак янында калдырам. Бер өйрәнгәч, тәмуктагы тормышыңда оҗмак тоелыр, дигән Коръәндә. Бер хәзрәт шулай укыган иде вагазында. Мин 2 арадагы низахларны тыныч алым белән хәл итү юлын тәкъдим итәм. Башка чаралардан икебезгә дә баш тартырга вакыт дип саныйм. Минем ширкәт буенча хезмәттәшләрем белән киңәш табыш итәсем бар. Эдельвейста кемнең тулы хуҗа икәнлеге безгә мәгълүм, дип сүз кыстырырга булды Хәлил. Астагы боевикларыгызга таянырга уйламагыз. Алар бирегә үтеп керә алмаячаклар. Аларны коралсызландырган булырга тиешләр инде безнең егетләр. Вильсурның башы әйләнеп, йөрәге гөжләп китте. Кагазларны танудан, кул куюдан башка чарасы калмады. Ул кагазларга кул тамгасын салган арада Сәйид кесәсеннән кечкенә япон төшергече чыгарып, тантаналы процессны берничә кат рәсемгә алды. Садыйков имзасыннан, үзенең кулыннан һәм үзеннән баш тарта калса, арбитраж өчен документ әзер иде. Мондый ук этлекне көтмәгән кунак, сволочь, маркабес, мин моны гафу итмәм дип кенә сүгенергә өлгерде. Эшеннән әлбәттә. Ират арасына 2 әйбер кермәсен диләр зиһенле кешеләр. Хатын-кыз һәм кагаз. Икесе дә авыр нәтиҗәләргә алып килергә мөмкин.
Сақманов әзірләп келген исәп-хисап қағазларына қол қоюға мәжбүр ителсә дә, Вильсур аларны үтәү турында уйламый. Түләмичә құтылу әмәлен табалуына ашана. Иртәгә үк банкка юл тотачак, дусларын эшкә җигәчәк. Әмма биредә дә соңга калды. Садыйков шомлы, аяныш, күңелендә саркып яткан яралы хәлендә эленке салынкы аңкы минки йөргән арада, дөресрәге шул ук көнне Сакманов беренче кагаз буенча акчаны умырып алган булып чыкты. Әйе, ул көнне Вильсур Садыйковны бик оста итеп шеректеп башына утырттылар. Гафу ителмәсен дә аңлады Сәйет. Анысы чорт с ним. Тик бер нәрсәгә үкенде игелек хуҗасы. Үзе белән Хәлилне алып барганына. Абзый булай да күп белә, аралары исә суыткычка куелган сепарат сөте кебек, бозга әйләнә бара. Хәлил шул көнне Вильсур Садыйков кем ул? Аның турында сөйләле дип сагыз төсле бәйләнде. Акылы туарылырга киңәш итмәде, Сәйит урынбасарына шишелмәде. Аның уе ашыкмыйча гына артка таба агуын дәвам итте. Ул Вильсур Садыйков дигән затны ахыргача аңларга тиеш. Дошманы, көндәше турында төрле чыганаклардан айрым алганда Мансур Мәүлетов сөйләгәннәрдән шактый нәрсә белә икән. Шын замана баласы иде Мәхсум агай улы. Вильсурның яшенле яшьлеге илдә милләтләр, лөгать шивәләр бетүгә йөз тотып, Совет халкы исемле зинадан туган грейпфрут оешып, урыс теле уртак аралашу чарасына әверелгән данлыклы вә сөрсемле торгынлык шырына туры килә. Һич көтмәгәндә, уйламаганда, Казан химия технология институтының 5-нче курсында укыганда Житомир кызы Лариса Петренкога өйләнеп куя. Һәр шимбә ял көнне тулай торакларда була торган танцыда табыша ике кайнар йөрәк. Тышына олы итеп 3-7 саны төшерелгән портвейнны әтмәлләгәч, Вильсур курсташы дусты Сергей Фролов белән беренче катка төшә. Икесе дә чыгарылыш курсында, икесе дә комсомол комитетының йөзек кашлары. Кыскасы, карышканга тел аркылы төшкәнгә юл бирмәстәй вакытлары. Түбәнрәк курс талип-талибәләре аларга астан өскә карап, артларыннан көнләшеп, өмсенеп калалар. Аларның килеп җитүен генә көткәндәй, магнитофон яңа көй башлый. Кылга буйлы, тутыккан кадак кебек җирән мүк чәчле Сережа тәрәзә кырында сөйләшеп торган кызларның берсенә ымлап күрсәтә. Әнә шул танага игътибар ит әле. Безнең студентка түгел минемчә. Йөзе айдай түгәрәк, тиресе шума күренә. Шакыр әле шуны биргә, бәлки язмышыңдыр. Вильсурга бәхет елмая. Сергейның шаяртуы фәрештәләрнең кешеләр язмышы белән кузлада уйнап утырган вакытына туры килә. Егет танцыга үзенең киләчәген чакыра. Хатын-кыз белән аралашуда шактый тәҗрибәле булса да, аның мондый мул, тыгыз, калку күкрәкле, күгелҗем шәмәхәт төсле, сәйлән сирпеп торган күзле, җигелмәгән кылындай урынында басып тора алмаган дәртле кызны куйнында тотканы юк иде әле. Мул иреннәрен ярып чыккан һәр сүзе, һегә басым ясавы, үзен иркен, бәйсез тотуы, үбешә, яратыша белүе барысы бергә кыл итте егетне. Лариса үзләрендә техникум тамамлаганнан соң Татарстанга хәрби заводларының берсенә эшкә җибәрелгән икән. Инде 3нче ел тулай торакта яшәп, илнең оборона куәтен арттыруга өлеш кертеп ятмышы икән. Әлбәттә инде эссе, кояшлы, мул ризыклы туган ягын бик нык сагына. Тагын 1 ел мәҗбүри эшлисе бар ди. Сез бөтенләйгә Татарстанда Казанда калдыруга ничек карыйсыз дип сорап куя, тел шомарту җәһәтеннән гәүдә тарафлары ягыннан хатын-кыз кулына кереп, гаилә курып җибәрер өчен өлгереп җиткән студент. Миңа татарлар шуй, эшчән, дуслыкка турлыклы халык, төс бит килеш килбәтләре белән безнең як кешеләренә тартым. Иң якын дустым Диана татарка. Сезгә, Ларис Харитоновна, мин бөтен татарны тәкъдим итә алмыйм. Андый вәкаләтем юк. Сезнең игътибарыгызга Уфа татары Вильсур Мәхсум улы Садыйковны гына тәкъдим итә алам. 24 тулганын сизми дә калган, былай да иртә өлгергән көньяк кызының сайланып, кәҗәләнеп торырга хуты юк. Тулай торакта суган суы суырып яшәүдән дә туйган. Артыннан иснәнеп йөрүче җилкенчәкләр, арзанлы тәкъдимнәр белән тинкәсенә тигән өйләнгән ирләр күп булса да, ЗАГСка язылышырга барырга чакырып торучылар арасында чират күренми. Ризалашты. Җилне истереп, яфракны селкетеп, яшьләр туе ясап җибәрәләр. Туй сәяхәтенә хатынының туган якларына чыгып китәләр.
Ул тарафларда шие агашында алма, грушыныкында кавын үсә, кабак орлыгы карбыз бирә, җиргә таяк тыгып су сипсәң, минем баштыклы шөгендер калкып чыга дип гаҗәпләнеп сөйли кияү дус егетләренә кунактан кайтканнан соң. Лариса әнисенең үз йорты зур бакчасы булса да, яшьләр анда торып калырга уйламыйлар. Этнең генә туйган төше бар, туган җире юк диләр. Вилсур атлы якты йолдыз Казанда кабыначак. Ул шуңа ышана. Киләчәкләрен комсомол, фирка белән бәйләгән яшьләрнең катнаш никахы хуплана, мәртәбә санала, карьера кууны җиңеләйтә торган бер шәй иде ул чорда. Нацмен кавымыннан берәрсен Мәскәү карамагындагы оешмага эшкә алганда, биографиясын өйрәнүне шул яссылыктан башлаганнар диләр. Так, өйләнгәнме? Әйе, гаиләле. Хатыны кайсы милләттән? Урыс, украинка, белоруска. Хуш, кайсы якта туып үскән? Воронеждамы, Калугадамы шунда? Расларга, алга табан иптәшне күз уңында тотарга, яше комсомолдан чыга башлауга, партия аппаратына яисә КГБ-га күчерәсе булыр. Фирка идеологлары кадрлар өчен җаваплы әһелләр тагын белә. Башка милләтнең кызын яисә егетен ятагына салган, тур башына утырткан татар кешесеннән милли пәрвәр, үз халкының киләчәге өчен жан атып йөргән көрәшче чыкмаячак. Нәселе исә урыс халкының көчен, күвәсен ким дигәндә санын арттыру өчен шимал булачак. Аянычлы тарихыбыз шуңа күп үрнәкләр бирә. Вилсур Садыйковның комсомол баскычлары буйлап тиз үрмәләүенә Житомир кызына өйләнүе зарар китермәгәндер дип уйларга нигез бар. Химия технология институтының комсомол сәркатибеннән ул район, шәһәр, өлкә оешмаларына күчерелә. Татарстан комсомолының иң җаваплы әһелләренең берсе дәрәҗәсенә үсә. Комсомол эшендәге кешеләр арасында язылмаган, әмма мәҗүси кануннар шикелле мәҗбүри үтәлергә тиешле йолалар яши. Шул кастыга үтеп кергән адәм баласы мотор итеп сөйли, партия әһелләренә яраша белергә, көн сайын диярлек була торган эшу мәҗлесләрендә катнашырга, баш тартсаң, безнең кеше түгел, өлгереп җитмәгән, жасус, стукач һәм башка шундый эпитетларга лаек буласыңны көттә тор, мунча керә, исерә белергә тиеш. Дөнья мәшәкатьләренә баш бирми торган, җиңелчә романтик булуда хуплана, чит ят хатын-кыз белән шуалу тотылмасаң, гөнаһка, устав бузуга саналмый. Комсомол элитасында кабул ителгән шартларны үти алмасаң, халык хуҗалыгына озатылуыңны көттә тор. Син инде бер кайчанда җиңел тормышка, сандугачлы бакчаларга юл ачкан, үз арагына аралашып яши торган иҗтимагый төркемгә керә алмаячаксың. Хатыныңа турлыклы ир булуың берәү өчен дә сөенеч түгел. Кара ипи кимереп яши бир. Яшьләр җитәкчесе янында һәр даим яшь, шибәр хатын-кыз булуы лазым. Алар затлы бияләйләр төсле алышынып торырга да мөмкин. Вилсур гомуми фәлсәфи әхлакый кагыйдәдән чыгарма, төркемдә ала-карга булырга теләмәде. Моннан башка җәмәгать эшендә югары дәрәҗәгә күтәрелеп булмасын ул инде аңлаган иде. Хатыны Ларисаны какмады, сукмады, үзе белгәнчә яратып яшәде. Каланың уртасында салынган престиж йорттан биек түшәмле, олы тәрәзәле, паркет идәнле фатир алдылар. Мохтаҗлык дип аталган әкәм-төкәмнең М хәрефендә күрмәде, сизмәде хахол кызы. Әүвәл тормышлары нәк ул теләгәнчә, хыялында йөрткәнчә майлаган арбасыман барды. Туган ягында бер үзе калган әнисен янына алды, малайлары туды. Аңа апостол Андрей исемен бирде, шыпырт кына чиркәүдә чукындырды. Үз бәхетеннән үзе көнләшеп яшәп ятканда, дус саналган хатыннар аның сөяленә китереп бастылар. Авыртырлык итеп. Кызганмыйча. Берсе иреңне яшел оек белән күрдем, икенчесе мин дә Вилсурның сөяркәсе бар дип күптәннән ишеткән идем, сине кызганып кына итмичә йөрдем димәсенме? Хатын-кыз тоемы белән җефетенең читтә чирттерү, уҗымга кергәләп чыгу ихтималы барын белсә дә, имеш-мимеш колагына кергәләсә дә, гаиләне сакларга, үзен җаваплы кеше хатыны буларак, горур, тәкәббер тотарга тырышты. Вилсур исә аңа нисбәтән үсә барган салкынлыгын, айрым бүлмәдә йокларга яратуын эшендә талчыгуы, теләсә-теләмәсә дә күп эчәргә туры килүе белән аңлатты. Вилсурны тиктән генә югалтасы килмәүе аңлашылса булыр. Бәлки миңа гына шулай тоела торгандыр. Аның хезмәте шундый инде. Артык нәзберек, бәйләнчек булып киттем дип, Лариса үзен тынычландырырга, шыгырдан чыкмаска булды.
Кеше сүзен авыр кабул итте. Без капшыкны тишеп чыкты. Элек таныш булмаган кайнар дулкын түбәннән тиз астындагы шыкырлардан күтәрелеп бугазына ябышты. Кара туман кебек күзләрен каплады. Фәхишлек белән тулы дөньяны ташлап әллә кайларга, болытлар арасына чыгып китәсе килде. Көзгегә карап, үзен кызганды, жәлләде. Авызы ярым ай, кашлары сыерчык канаты, күзләре өлгергән гөлҗимеш иде әле. Бүген иптәш хатыннары иренең сөяркәләрен исемнәре, эшләгән урыннары белән атагач, минлеге рәнҗүе күтәрелде, ачуы ташып чыкты. Ире белән кичекмәстән аңлашырга булды Лариса. Таратсын гайбәт төтенен. Шомлы хәбәр Ларисаның колагына ирешкән дәһшәтле көнне дә ире гадәтенчә соң лыгыр исерек булмаса да кызмача кайтты. Ханым ишекне үзе ачты. Сырлы кара драп пәлтәсен алып чигә әлгәннән соң зур күзләрен Вильсурга юнәлтте. Ник күтәрелеп караганына, ник туганына үкенде шул мизгелдә. Аркасыннан салкын дулкын йөгереп узды. Аяк табаннары йомшады. Күзләрендәге тугрылыксыз, караклык бер хәл. Бәгыркәйнең яңа тарттырган он кебек бәс күлмәгенең сул якасын күптән түгел генә хатын-кыз ирене калдырган куян каныдай куе кызыл иннек буявы бизи иде. Үпкән кешенең аскы-өске иреннәренең эзләренә хәтле сызылып калган. «Бу нәрсә?» дип сорады хатын, күрсәткеч бармагы белән җинаять эзенә төртеп күрсәтеп. Тавышы әле генә елап туктаган баланыкы төсле өзөгөтек чыкты. Гаиләне таркату ир белән хатын арасына ши кагу максаты белән фахиша ханымнарның аңлы рәвештә ирләренең берәр күренеп торган җирендә шундыйрак тамга калдырырга яратулары хакында ишеткәне бар Житомир кызының. Әмма бу афәтнең үзләренә килеп җитәсе, иренең шундый сыкылы билге белән өйгә кайтасы ике ятып бер төшенә дә кермәгән иде. Вильсур үзе дә мәсьәләнең шадраланып китү ихтималын шамалады һәм эшендә утырган хәмер пары мөмкинлек биргән микъдарда йөзенә, кара күзләренә, эшкәрәк тартылып торган иреннәренә, кырау кагыла башлаган чәчләренә чаклы шиксез гаҗәпләнү билгесе чыгарды. Шуннан да хатын, нәрсә икән бу? Үзем дә белмим дип, кинәт кенә үзенең дә шәхси душманы булып киткән большевиклар байрагы төсендәге топны киштеки бармагында үстергән озын тырнагы белән җиңел генә алып ташламакчы иде дә, барып чыкмады. Шикләвек кортлы, буяу сыйфатлы иде. Комсомол эше кешене шомарта, хәйләгә, алдауга, мәкергә, кыскасы сыртка әйләнеп төшмәскә өйрәтә. Вильсур бу мәктәпне тулысы белән узган кеше буларак, укучыларын бер җан иясенә дә авыр кагылмаска, рәнҗетмәскә өйрәтеп, вәгазь сөйләп утырганда, чебенне сугып үтергән Лев Толстой кебек шап итеп маңгаена китереп суга. Кызганмыйча, үзе дә ышанырлык итеп бәрә. Бүген Татарстан комсомолының туган көне ич. Тантаналы җыелыштан соң, кстати, беренче үзе дә булды, танцыда катнашырга туры килде. Бер комсомолка биергә чакырды. Соңыннан гына исерек икәнен сиздем. Музыка туктауга теге рәхмәт әйтеп, биттән үбәргә онтылды. Мен бит үзең беләсең, теләсә кемнән ялатып торырга ахмак түгел. Башны читкә алып өлгердем. Шунда яканы сыдырып узган икән, сволочь. Анадан туган нәрсә, мәлгун дип, олы җыелыштагы кебек дәртләнеп сайрарга, ялганларга киреште җитәкче иптәш. Сәхнәдә тәмам рольгә кирип җиткән артист төсле онытылып, үз ялганына үзе ышанып сөйли дә сөйли. Хатынының аны аңламыйча, аңларга теләмичә дә тораташ булып басып торуын күргәч, юыну бүлмәсенә кирип бикләнеп, күлмәген салып якасын юарга кирешә. Бу аның икенче хатасы була. Күлмәген тәмам пычратып, кызыл су төскә буяп бетергәч, өстенә соры, ябык якалы свитер киеп залга чыга. Иренең мәгънәсез лыкылдавын кабул итмәгән. Барысында аңлаган ханым жанжал күтәреп, тавыш чыгарып күршеләрне уятып маташмый. Шактый тыныч тавыш белән тәртәләрне як-якка борырга, тыныч кына аерылышырга тәкъдим кертә. Комсомол фирка эшендәге кешенең рәсми хатыны булырга тиеш. Ул даирәләрдә аерылышу, судка йөрү кабул ителмәгән. Киләчәгенә куркыныч янавын сизенгән Вильсур Мәхсум улы соңгы адымга бара. Сөякләрен авырттырудан да курыкмыйча, тезләре белән шап итеп идәнгә төшә. Кулларын күкрәгенә куя, гафу үтенә. Изгеләрнең изгесе иде ул бу мизгелдә.
Хатын үзенекен такрарлый, фикерен бирми. Без, зыялы кешеләр, тавыш төтен чыгармыйча гына аерылышыйк. Эшеңә барып жалобы биреп йөрмәм. Тук тормыш бәрабәренә генә гафу итә алмыйм. Миңа уртак ятактан калган уртак ир кирәк түгел. Вильсур үтенде, ялынды, хатынын, малайын, әбисен яратуы турында кат-кат сөйләде. Кылмаган гөнаһлары өчен ярлыкауны сорады. Ипле уелган борын яфракларыннан рәнҗүле авазлар чыгарды. Лариса Харитоновна үзенекендә торды. Мондый пышрак, сотлык ир белән яшәргә теләмәвен кабатлады. Бийеклек шалымнары кабына иде Вильсурда кирәк чакта. Син дөньяга тар һәм сукырларча карыйсың. Зиннәтле тормыш булай гына килми. Аның өчен түлисе була, диде, катгый бер карарга килгән Вильсур. Сүрән яктылык шәһәрне тын караңгылыгыннан азат иткәндә, ир-зат кухняга үтте. Капыл-капыл бер чынаяк шәй ишкән булды, ашыкмыйча гына киенде һәм 4нче сыйныфта укучы уллары Андрей бүлмәсенә үтте. Улым, тор. Безне моннан куып чыгаралар. Улын җилтерәтеп торгызды да, йокысыннан ойный алмаган малайының пижамасы өстенә җылы тунын кидерә башлады. Иренең хәрәкәтләрен бер мәлгә дә күз уңыннан төшермәгән, шулай ук төн йокламаган хатын дерт итеп сискәнеп китте. Ул иреннән барысын да көтте. Кыйнап ташлавын, әнисенә чыгып китәргә тәкъдим ясавын, фатирны бүлүен, эшенә шалтыраттыруын. Мондый адымга барыр дип күз алдына да китермәгән иде. Караңгы упкынга убылып төшкәндәй булды. Андрейга барып ябышмакчы иде, юлны комсомол вожагы бүлде. Балага якын киләсе булма. Сиңа әниең, миңа малай. Киләчәккә шын алмаш әзерлим мин аңардан. Йокысы туймаган малай мышык-мышык елый башлады. Киттек, диде Вильсур, комсомол җыеннарын алып барган корыш һәм үтәлүе мәҗбүри тавыш белән. Без кая барабыз? Машинага. Үзе безгә яңа дворец салганчы машинада яшәрбез. Малайлар өчен шуннан да зур бәхет юк. Ул кулын әтисенең ушына салды. Инде Лариса Харитоновна шап итеп идәнгә егылды. Аның бердән бер шатлыгын, сөенечен, йөрәк җимешен алып китәләр ич. Ире кырылсын, себерелсен, теләсә кайчан кайтып китеп йөрсен. Тик пәрәсенә генә кагылмасын. Шулай килештеләр дә. Ахыр чиктә Вильсур шын иреккә тарыды. Малайы урта мәктәптә укыганда да, табиблыкка имтиханнар биргәндә дә әтисе белән дустана калырга тырышты. Егеттән тәмле сүз, әттәдән акча. Әтиемне начар кеше дип раслый алмыйм. Ул һәр яктан килгән, идеал шәхес булмаса да, аны әшәке аталар исемлегенә дә кертеп булмый ди торган иде, шынын көлкесен бер шәкелгә үреп. Андрейның гомере кыска була. Баш миендә яман шеш үсеп, җирдә чирек гасыр гына яшәп кала. Ата белән ана арасындагы соңгы җеп өзелә. Яшьлекнең тиле матурлыгы кайын суы, умырзая чәчәге, кояшлы яңгыр кебек кыска була. Тиз үтә икән шул. Сизми калдым, белми калдым яшь гомеремнең узганын дип, юкка гына моңаймагандыр агайыны акмыек. Җылыга өйрәнгән иркә гөлдәй салкын табигать басымына Лариса тиз бирешә. Иртә картая. Бигрәк тә иренең сугым сыйыры төсле уҗымга чыгып йөргәнен белгәч, үзен кулга алып, гаиләсе өчен көрәшәсе урынга бар нәрсәгә кулын селтәп, җигәрен эшенә, улы белән анасына бирә. Тышкы матурлыгы бизәнү ясану турында кайгыртмый башлый. Малайы гүр иясе булгач, Лариса тамам бетешә. Як-якка төшкән буялган чәчләр, заманында нур сирпеп уйнап торган, хәзер алмалары кызарган, тормыш әшәкеллегеннән сагайып, төссезләнеп калган күзләр, күптәннән сөрмә тартылмаган, дымлы ямнәрен югалткан кирфекләр, кыелуга йөз тоткан тешләр, узып барган хаятның аяусыз шаһидлары. Тулыланып, шишенеп киткән бит, яргаланган иреннәр, кечерәеп калган борын, бөгелеш-сыгылыш урыннары тигезләнгән тулы гәүдә яшьлегендә Ларисаның һәр әгъзасын шашынып яраткан Вильсур Мәгъсум улын артык әсәрләндермиләр. Шулай да Ларисаны шыксыз дип раслау хакыйкатькә хилафлык итү булыр иде. Элеккеге матурлык, шибәрлек изләрен табып була әле. Дөньяның үзгә ләззәтләрен татыган комсомол узаманына алар гына аз иде шул инде. Якыннарын чит-ят туфракка тапшырган Лариса Петренко бер үзе торып кала. Дөрес, бушаган араларда Вильсур беренче хатынының хәлен белергә кирип чыккалый.
maddi ярдәменнән ташламый. Читтә яшь хатыннан иренең баласы үсүе турында да белә Лариса. Белеп, ни кыла ала? Терсәкне тешләп булмый. Үзе эзләп тапкан бәхет бит. Сәясәттән ерак торган иң гади гаилә бәхете турында гына хыялланып яшәгән хатынны ялгызлык, күңелсез картлык көтә. Юанышы, йөнтәс эте. Шул жан иясе аны тормышка бәйләп тора. Исеме дә Вилсур ди дөрес булса, монысын Сәйит раслый да, кире кага да алмый. Шул вакыт аралыгында заманалар үзгәрде. Комсомол белән фирка кумнан ишелгән баудай юкка чыкты. Вилсур Садыйков сизгер вә елгыр кеше буларак, тоталитар режимның Берлин стенасы кебек җимерләсен алданрак сизенеп, яшьләр оешмасының шактый байлыгын уртлап кала. Банктагы акчаларның бер өлешен шәхси кулларга бурычка өләшә, үзгә исәпкә күчерә. Бер район комсомол оешмасының бинасын чыгымга яздыра, аның хәзерге ширкәте шунда урнаша, кичләрен гел аяк арасында буталып йөргән тәкъва егетләренең берсен аракы заводына тәэминат бүлеге мөдире, икенчесен автопаркка баш инженер итеп утыртуга ирешә. Хакимият барыбер элеккеге фирка әһелләре кулында калу сәбәпле, партия кирәк дигәндә була ул, баш өсте дип торган елгыр, әрсез комсомолда теше чыккан егетләргә төшемле кәнәфиләре табыла тора. Вилсур Садыйков турында онытмадылар хуҗалар. Ул олы заводларның берсенә директор урынбасары итеп билгеләнә. Җәмгыять өчен әллә ни майтара алмаса да, биредә дә киләчәге турында кайгырта. Фәннәр кандидаты булып ала. Кыйммәтле ашхана, үй җиһазларын, плитәләрне, төзелеш материалларын бракка чыгарып, шулай ук бер чорда укыган аркадашы Мансур Мәүлитов казата тора. Әтегесе берничә ресторан, кафе, кибетләр белән җитәкчелек итә, тиздән берничәсен үзенә сатып ала. Заводтан киткәндә Эдельвейс исемле җаваплылыкның бер өлешен генә үзенә алган оешма төзи. Коммерциясе авырлык белән шыгырдап кына бару сәбәпле Мансур ширкәтенә кушылуны мәхкүл күрә. Азык-төлек Мансур кулында, элемтәләре киң дус ишләре биниһая. Яңа ширкәткә башлык итеп бер тавыштан Мансур Мәүлитовны сайлап куялар. Кәеф китмәсен, кикриге шиңмәсен дигәндәй, Вилсурга да коммерческий директор дигән дәрәҗә бирәләр. Бүре белән куян туенда кемнең хуҗа икәнен шамалый Садыйков. Күңеленә нөктәле үпкә, яшертен үч чорнала. Утны суны бергә кичкән иптәшләре ир уртасы булып килгәндә дә, балалык катыш комсомоллыгыннан арына алмавын күрә торып, Садыйковка ширкәт язмышын ышанып тапшырырга шикләнәләр. Гамсез, кайгы-хәсрәтсез шая комсомол шәргәдәтләре туганда ук тәнне бизәгән миңнәр төсле үзләрен сиздереп тора. Вилсур үзен җыр телле, төртмәле мәгънәләргә оста кеше дигән ышанычта яши. Шул алдавыштан тәм, ям таба. Эшенә хәмер кереп, башына менеп, теленә төшсә, элеккеге комсомол сәркатибенә әйләнә дә куя. Бала чага төсле урындыгында уына. Ашау байдан, үлем Худайдан чакта, эшеңә вакытында затлы ризыгы кереп торса, елына бер тапкыр Карловы вары суын эчсәң, яисә тузлы диңгез дулкынында чайкалсаң, әҗәле дә чигенә. Ваемсыз заманда откан тәмәке тартабыз, эшүне ташламыйбыз. Пышрак эшне ташладык, дигет сата башладык. Без ипи ашамыйбыз, без эш кешеләре. Минем 24 сәгать эшлисем килә кебек, йомры җөмләләрне җае чыкса да чыкмаса да кыстырмый калмас. Кулларын шәбәкләп алып, шырык-шырык көләдә башласа, аңа буйсынган мөритләре Райкин байкыларын тыңлагандай аңа кушылып авызларын йырырга тиеш булалар. Вилсурның кайта-кайта сөйли торган берничә мәзәге бар. Бик кыйммәтле путевка алып, хатынны санаторийга җибәрдем әле. Дөрес, үзен аклады. Кемдер сорарга тиеш була. Сәламәтләнеп, тазарып кайттымы? Юк, бөтенләй кайтмады. Әлбәттә, бүлмәне тутырып көлгән кеше мәзәкче үзе. Шул ук вакытта Садыйковның сүзендә тормавы, вәгъдәсен үтәүне мәҗбүри санамавы, мөмкин булганда да яхшылык эшләмәве, үзеннән түбәнрәк баскычта торучылар белән санашмавы якыннары өчен сер түгел иде. Артында аны демагог дип йөртәләр. Безнең мәмләкәттә иң нык сакланган сер дошманга тизрәк барып ирешкән кебек, Вилсур да үзенең кушаматын белә. Мансур кушкандыр дигән гуманында да ялгышмый. Шуңа күрә Мәүлитовны күмүне тиешле югарылыкта оештырса да, бу афәтне йөрәгенә уздырмый. Ул тулы хуҗа. 14-нче бүлек.
Шәфкать туташлары Сәйитнең зиһенен талкыган хатирәләр шаукымы агышын бүлгәләп торсалар да, туктата алмадылар. Фикер йомгагы аны һаман хастахана ятагына салган фаҗигале хәлләр ярына өстери. Анда кирип киттеңме? Әйе, Хәлил. Ул 3 көннән соң гына эшкә чыкты. Бүлмәсенең ишеге биктә торуга игътибар итүче кеше булмады кебек. Дөньяда үзеннән башкага файда да, дөресен ярганда капшап тутып карарлык зыян да китерә алмый торган затлар була. Халык андыйларга бәясен 2 сүзгә сыйдырган: ни ултара, ни пултара. Хәер, мондый мөһер әлеге адәми затларга үзләре турында югары фикердә калуга һич кенә дә зарар итми. Сахмановның урынбасары уйлап җиткерелмәгән карарлары, үзе белмәгән эшкә кысылулары белән хуҗасының саруын кайнатса да, Сәйит иске дуслыклары Бауман урамында ташландык эт кеби йөргәндә, төн юлының ар ягында шәм кабызган, башкода булып авылда Зөлфиякәйнең туйларын уздырышып йөргән өчен Нигъматуллинга күпне гафу итте. Аны җылы бүлмәдә тотты. Хезмәт хакын мул итеп түләде. Аннан килеп, үз өстенә шикләнгән җаваплылыкны алган игелек ширкәте вак-төяк селкетүгә генә бирешә торган карап түгел иде инде. Ягъни мәсәлән, аның эшчәнлегенә бик теләсә дә, Хәлил Газиз улы артык зарар кыла алмаячак иде. Аралары суына баруга Сахманов артык диккәт бирмәде. Андый ваклыкларга вакыты юк иде аның. 3 көн прогул ясагач, чырае катып калган ак шәерне хәтерләткән Хәлил хуҗа бүлмәсенә сагайып аяк басты. Һәр адымын, хәрәкәтен алдан уйлап куйган, теләсә нинди борылышка әзерләнгән булып чыкты. Сәлпірәйгән юеш кулын хуҗасына суза-суза белдерү ясады. Үземне бик начар хис итәм. Тиздән үләрмен ахыры. Әйткәннән дә начаррак күренәсең, дустым. Нәрсә булды? Диде Сәйит, урынбасарына мыскыллы шаяртулы, төрттерүле кинаялы караш ташлап. Эшсезлек бик күпләрнең бугазыннан алган чорда 3 көн бикләнеп эшеп яту мырзалар роскошлыгы түгелме? Соңгы җөмләне Сәйит тавышына, йөзенә кырыслык өлгесе чыгарып әйтергә тырышты. Янәсе ул бик ачулы. Хәлилдән башка эш бармый. Утыры табигый килеп чыкты. Эшкә чыкмавымның җитди сәбәпләре бар. Отгулларым исәбенә булыр. Ниткән отгул дип күтәрелеп бәрелмәкче иде дә Сәйит үзен тыеп кала алды. Юкка барган нервы бетереп, вакытны заяга әрәм итеп яши торган шыр түгел. Хәлил өендә яткан арада үзенең җәмгыятьтәге, ширкәттәге урыны кимәле хакында шактый уйланган булып чыкты. Һич көтмәгәндә араларында шактый нурсыз, шырайсыз, тәмләткечсез сөйләшү булып алды. Бәгазкә утны Хәлил төртте. Сәйит Яруллович, мин бик начар йоклыйм. Башка әллә ниткән фикерләр килеп йөдәтә. 3 көн ширләп ятуым да шуңа бәйле. Урынбасары белән бәхәсләшеп утыру иртәнге көн тәртибенә кертелмәгән иде. Сахмановның ачуы чыкты. Уятсыз, гафу үтендә шыбырт кына двали инде. Йөгереш аттай күбеккә батып, әншек эт кебек койрыкны сыртка салып дөнья куганда, һәр тиенне тырышып тырмашып алганда гына йокы тәмле була диләр абзыкай. Җылы сүз зурлануына теләктәшлек тапмаган баскак энәләрен кабартты. Син мине һаман бездельник дип саныйсың инде. Үлгәч кадеремне белерсең әле. Фикерем башка нәрсә хакында иде. Кабул итмәү эшкә карышу кебек хисләрен бастырырга, җинне шешәгә куып кертергә тырышып, Сәйит сүзне иплерәк юлга чыгарырга тырышты. Ике дустның телләре озынайып, гомерләре кыскарганда юмор ярдәмгә килергә мөмкин. Башкорт кардәшләр әйтмешли, нәмәндәй кайгы хәсрәттәр башыңда ашай. Ниндәй бурсудар сарызларыңды берәмтектәп йолкып битерде икән? Бисәң йылы куйнына индермәйме? Берәр сибәр түтәй хафага алдымы үзеңдә дип, Сәйит сөйләшүгә җиңелрәк төсмер бирергә тырышты. Нигъматуллин иптәш әлеге аңлашу сөйләшүгә разборкага алдан әзерләнеп, фикерләрен түйенләбрәк килгән шул. Шаян тонны кабул итмәде. Күңелен кантарлы бимазалаганы үз-үзен тотыр рәвешеннән үк күренеп, сизелеп тора. Сәйит, мин синең юморны яратканыңны беләм. Шаярта белүеңне бәялим. Ачуланма. Мин бүген көлдергечемне кабыза алмыйм. Минем өчен һич тә аңлашылмый. Баш җитми торган бер мәсьәлә бар. Кайсы бурылышта мине чаптырып узып киттең икән? Шуны сизми калдым. Гади сорау, шәп сөаль. Син үзеңне саклап, җәяү йөрергә яратасың. Вакыт гали җанапларына үзең хуҗа. Мин исә
дүрт көпшәк өстендә йөгереп тә көндәлек эшләремне төгәлләргә өлгерә алмый калам. Хикмәт шундадыр, диде, башлангыч мәктәп укытучысы кебек җитди итеп. Әле һаман да Хәлилнең тел төбендә нәрсә ятканны аңышып җитмичә. Син бит миннән белемең, элеккеге дәрәҗәң буенча да әллә ни өстен тормыйсың. Ничек итеп җитәкчелекне, байлыкны тулысы белән үз кулыңа төшердең әле син? Менә кая икән шикләвекнең төше. Әнә нинди проблема борчый икән Сакмановның алыштыргысыз урынбасарын. Бу хәтлүк ашыктан-ашык сөйләшүне көтмәгән иде ширкәт хуҗасы. Нигъматуллин белән җиңешеп, тарткалашып утыруны түбәнлек санаса да, мондый урынсыз дәгъваны, вәсвәсәне шул килеш калдырга ярамаганны аңлый. Һәр инсан үз урынын белеп яшәргә, үзенә анык бәяне белеп үләргә тиеш. Сәйитнең иреннәренә тонык кысынкы елмаю чыкты. Ит яхшылык, көт явызлык кебегрәк сүзләрне укуы кыен түгел иде алардан. Шул хәлдә дә низахны тирәнгә җибәрәсе килмәде. Хезмәт хакыңны күтәрүне соравыңмы бу? Үзе башлаган әшәке исле уенга тартылган Хәлил кулларын аркылга куйды. Юкла! Без фирмабызны бергә, өлешләребезне, ягъни сәмәннәребезне тигез кертеп башлаган идек. Акрынлап бар байлык синең кулга, бер исемгә күчеп бетте. Башын җүләргә саламы, әллә шамадан тыш эшсезлектән, уңышсыз мәхәббәттән ышкынып барамы? Артистланып маташмый кебек, үзен кимсетелгән, рәнҗетелгән, мәхрүм ителгән, алданган дигән ышанычта яши икән бахыр. Адәм баласының күңеленә шик-шөбһә корты керсә, бу хистән тиз генә котылып булмый. Иң яман ширләрнең берсе ул, җанны кимерә бирә. Димәк, хуны иренмичә төшендерергә, әгәренки аңларга теләмәсә, хөкем оешмаларында кабул ителгән йола буенча иптәшне халык хуҗалыгына озатырга туры киләчәк. Урынбасарының фикер сөрешенә тулысы белән төшенсә дә, ашыкламыш сорау бирергә булды. Игелекнең барча мал-мөлкәтен кыл икегә бүлсәк, яртысын үзеңә алыр идеңме? Хәлил үтә туры сорауга югалып калды. Ярты суык дип. Сәйит асфальтка төшкән карбыз кебек шартлап ярылды. Башкача түзә алмады. Кара әле син аны, нинди уйлар, дәүләт борчулары белән янып көеп, йокыдан калып интегә икән минем кадерле вә олылыклы урынбасарым. Бу мәсьәләгә артык әйләнеп кайтмас өченгә иренмичә аңлатам. Әгәренки, моннан соң да пычрак суда мингерәүләтелгән балык тотарга уйласаң, безгә кул бирешмичә генә аерылышырга туры килер. Үткән гомеребезнең бер буынын гына исеңә төшерәм. Ресторанда тапкан акчабызның агымдагы тормышны рәтләүдән калганын мастерскойга тыктык. Анда керткән өлешебез тигез иде. Бу очракта син хаклы. Аны таладылар, җимерделәр. Кстати, ул көнне син минем агач артыннан районга китәсен белеп тордың. Ни сәбәптәндер эшкә чыкмагансың дип, үтеп барышлый гына ташлы кинәя ыргытты да сүзен дәвам итте. Шуннан соң Хәлил бәй, син офыктан югалып тордың байтак вакытка. Белгән хәерче оешма сиңа кирәк түгел иде. Мин камазлар кулга төшереп, аларны сатып, акча туплап аякка баскач, кыры сөт, импорт мебелнең, җиңел машиналарның изенә төшкәч, син пәйда булдың. Әзер бәлешкә, шакырылмаган хәзрәт төсле. Шул мәлдә ике арадагы сөйләшүне кызганычка каршы диктофонга язып алмаганмын. Әмма эштәлеген мәгънәсен төгәл хәтерлим. Склерозга бирешмим әле, Аллага шөкер. Хәтерлисеңме? Диварга китереп кыстырылган Хәлил танырга мәҗбүр булды. Сәйит Яруллович, үз яныңа ал инде мине янәдән. Зинһар, дидем. Тагын. Башкача чакта, бигрәк тә телефон аша сәгатьләр буенча сөйләшеп утыруны сукыр тиенгә дә шутламаган Нигъматуллин бу юлы эндәшмәү алымын сайлады. Тургеневның Шукрак Герасимы диярсең. Малны Сәйиттән тәк кенә умырып алып булмасын аңламаслык кеше түгел иде. Шайтан вә хатын коткысына бирелгәне өчен үзен әрләү дәрәҗәсенә җитте. Нүктәле үпкәсе калса да. Оныткан булсаң хәтереңне яңартам. Сәйит дус, минем ике кыз үстерәсем. Ирен үлем илмәгенә ташлаган юнсез хатынны туйдырасым, киендерәсем бар дидең. Күңеленә бәлки хатынының аңа әләк белән килгәнен әйтергәдер. Нәрсә мин жәлләп торам кебек күчән фикер миенә килде. Андый түбәнлеккә төшмәскә булды.
Туарылып эшләргә яратмаганыңны белгәнгә, сине кочакка алырга ашыкмадым. Соңрак үкендем. Син яңаша фикерләүгә җайлаша алмадың. Үзеңне кирәкле кишер яфрагына санап йөрүдән ары китә алмадың. Әхмәдиша картның күршесе Хахол каршыгы янына дипломатик миссия белән барып та адәм хурына калдырдың. Мансур Мәүлетовны табып падушам сөйләшеп кайт. Ул сиңа якынрак, безнең өлешне бирсен дип күпме үтендем. Юк, үстерелмәгән мыегыңны да селкетмәдең. Ресторан бусагасын саклаган чорда сез якын эшнәләр идегез. Бәлки, фаҗига булмый калыр иде. Ничек җавап бирдең миңа? Аңа ялынып йөрисем калган, тамагына кылыч булып кадалсын, тыгылсын хәрәм малга дидең. Мансурны үтерүне миңа салмакчы буласың мәллә? Менә монысы не выйдет. Җилне кытыртма. Аның үлеме өчен мин зур бәя түләдем. Зөлфиямны югалттым. Хәзер тырнак астыннан кирезләп утырудан берәү дә утмаячак. Бу сүзгә янәдән әйләнеп кайтмас өчен искәртәм. Игелек мөлкәтенә ымсынып, үзеңне кытыртып хаталанасың. Хәзер мин сине утырган кәнәфиеңнән азат итсәм, бер нинди эш таба алмасыңны чамалыйсыңмы? Шунлык кына башың бардыр ич. Вышибалы булып эшли алмыйсың. Аракы мәсьәләсе илдә уңай хәл ителеп, рестораннар шәхси кулларга күчеп беткәч, безнең яшьлек һөнәребезгә ихтияҗ бетте. Премьер-министр оклады белән җылы бүлмәдә тоткан өчен һәр көнне минем исәнлеккә 5 тапкыр намаз укып, мыштым гына яшисе урынга кеше малын, дөресе фирма байлыгын бүлеп ятасың икән. Ә сине Хәлил бәй 3 көн сәбәпсез эштә булмаган өчен статья шәпәп куып чыгарып була. Юристка задание бирсәм хәзер оештырыр. Гафу итү минем гадәтемдә булмаса да, синең өчен соңгы искәрмә ясыйм. Учти. Мондый ук кискен вә дәлилле аңлату көтмәгән Нигъматуллин чын-чынлап югалып шөлләп калды. Әгәр эштән куып чыгарса, хәзер совет заманындагы кебек яклау үзләп парткомга, профсоюзга йөгерә алмыйсың. Соңгы сүз аныкы. Кызган баштан күңелен бушаткан Сәйиткә дә җайсыз булып китте. Дигеткә бал кушып җибәрергә булды. Хәтта баш бухгалтерымны да кызганмадым синең өчен. Хуҗасының әхлакый шәпшүен тыңлаганда, йөзенә ваемсыз искитмәүлек иңдерергә тырышып утырган Хәлил дирт итеп калтыранып сискәнеп алды. Димәк, аның ким хур булуы, уятка калуы турында кайтып сөйләгән теге симез сирәлшек, дрянь хатын булып чыкты. Үзеңә булсын ул итәк кигән иблисең. Нишләп әле кыйблаңны бөтенләй икенче якка борып куйдың? Фираяны күрүгә силәгәең ага торганы, саф мәхәббәтне саклый белергә дә кирәк дип укыган идем. Үзеңә булсын ул хисапчы дәҗҗалың дип кабатлаудан уза алмады. Кешелеге пычракка салып тапталган Хәлил Газиз улы. Давлением күтәрелде. Зинһар, Сәйит, 50 грамм коньяк салып бирче. Урынбасарына катырак кагылганы, хисапчыга җылы мөнәсәбәтен көлкеле мажарага әйләндергән өчен борчылган Сәйит бик теләп коньяк агызып бирде. Шоколадын да ашып куйды. Улыгайган сайын таныш белеш арта, дуслар кими бара икән шул. Нишләмәк кирәк? Дусты Хәлилнең янә бер гадәтен кабул итми Сакманов. Күзгә төтен җибәрергә ярата. Кем алдалый шул урлый дип тә әйтә бит халык. Ялганласаң, ошын яшереп үзең ышанырлык итеп алдаш инде. Хәлилнең машинасын игелек башлыгы Мусин урамында куып җитте. Үз шөгыльләре белән йөргәне күренеп сизелеп тора. Нигъматуллин бик ялварып сорап, машинасына телефон куйдырткан иде. Хәлил бәй, ни хәлләр? Мин әле бу. Ни эшләр бетереп кайларда йөрисең? Северный поселоктагы базада мин, эш күп монда дип, авызыннан песнәге шырды да шулык урамдагы кибет янына килеп туктады. Вакыйганы күңеленә киртләп куйса да, Сәйит урынбасарын оялты бәрләп тормады. Бөкрөне турайтырга соң иде инде. Игелек ширкәте тулайым алганда бер төсле уйлый, бер төрлерәк яши торган кешеләрдән җыелган иде. Сәйит үзенә якын рухлы, эшчән, булдыклы затларны җыярга тырышты. Башкаларга юл бирмәде. Хәлил чыгарма булып, ягъни үзенә бер коммунистик утрау булып кала бирде. Берничә көн элек Сәйит белән булган сөйләшүне күңеленнән кичереп йөрсә дә, Хәлил шоктан бик тиз арынды. Атна ахырында араларында бер нинди аңлашу булмагандай, шефның кабинетына килеп керде. Тырышып кырынган, юынган, ыспай итеп киенгән. Ир хатынын үзенә 180 градуска бора алган кеше белән шаярма. Ул гадәти була алмый. Малайлар тамчы бозын капкан төсле күзлегенең сөякле башын авызына алып, алдан уйлап килгән фикерен җәеп сала башлый. Шабаксардан түләнгән әйберләр килми, дип Сүрән сала хуҗасы колагына ифрат борчулы кыяфәт чыгарып.
Тыңлаушыны ышандыру ниеті белән гел күзлек киюдән шипиләнеп калган соры күзләренә дә кайгы хәсрәт төсмере сирпи. Сахманов исә бөтен җитдилеген китереп сораган була. Без шуаш кызларына заказ биргән идек мәллә. Татар хатыннарыннан тәмам гарык булдыңмы җизнәкәй? Сиңа көләргә булсын, күптәннән бензин бирмиләр. Алынмаган мебель күп, үзебезгә бармыйча ярамас. Үзенә кирәккәндә Хәлил дуңгызга да исәнме кодагый дип эндәшүдән оялып тормый, мунчаладай аякка урала, өлгергән кырмавыктай балакка ябыша белә. Бер җилләнеп кайтыйк инде Сәйит ахири. Кеше арасына чыкканыбыз юкка 5 былтыр. Казанда рәтле кеше калмадымы? Аны Чабаксарга барып күрү көненә төштекме? Кеше кулы белән утлы күмер керергә ярата иде Сакмановның урынбасары. Минем туган авылым Чабаксардан 40 чакрымда гына. Әни карчык янына сугылырбыз, рәхәтләнеп бер авыл мунчасында шабынып, кыйынып, катык ашап кайтырбыз. Сөрсе биттек дип үҗәтләнеп, каймактан май чыкканчы кат-кат үзенекен тугылады. Зөлфиясыз калганнан соң жан тынычлыгын югалткан Сәйитнең биләмче булып бер әйләнеп кайтасы килә иде анысы. Шаяртырга, үртәшергә тырышса да кәефе урман агачы төбендәге бузлавык кебек тыншу, салкынча иде. Әллә нидән килт итеп әтисенең бер уйлайым бухар китәргә, бер уйлайым дөнья көтәргә дигән иске җыры хәтеренә төште дә тырнакларын ушына батырды. Көне буена шул сүзләрне кабатлап, җырның көен шыңшып йөрде. Чабаксар күрмәгән шәһәр түгел. Аласы малларында кызыгырлыктан дип булмый, үзе үстергәнне ашап, үзе ясаганны кабып яшәргә өйрәнгән шуаш кардәшләр базар мөнәсәбәтләренең нахак, хәйлә, алдавыш икәнен аңлап, үзләренчә табигать өйрәткәнчә дөнья көтәләр. Көйләренә килмәсә, арт аяк белән тәртәгә тибеп алырга да күп сорамыйлар. Әнисен бәгырен үзеп бирерлек булып яратса да, үзенең генә олы юлга чыгасы килми Хәлилнең. Туган төбәгенә генеральный һәм кимендә 2 машина белән кайтып төшү турында хыяллана. Авылдашлары баксыннар, күрсеннәр аның кем икәнен. Ахыр чиктә Сакманов Хәлилнең артыннан мөркелдәп сөйләнеп, үгетләп йөрүенә биреште. Сәфәргә чыгарга ризалык бирде. Шуны гына көткән Нигъматуллин җанланып, яшәреп китте. Сөенечле хәбәрне үзе белгән барча элемтә чаралары аша дус-иш таныш белеш колагына элде. Чабаксарга рай үзәккә авылына шалтыратты. Саты баласы әйберләр исемлеген йөртүчесенә тоттырып, базарга йөгертте. Мәйсәрә ханым исә Хәлил мөкиббән киткән корсакның түренә төшеп ята торган симез иттән эшпишмаклар, пәрәмәчләр пешерү шөгыленә кереште. Игелек конторасында ләшти сатып утыручы хатын-кызга да әзерләнү эшләре табылды. Кыскасы, 14 августта сәгать 1дә игелек җитәкчелегенең Казаннан Чабаксар ягына чыгып китү хәбәре кызыксынган кешеләрнең һәммәсенә мәгълүм иде. Сер саклап, тел яшереп торуны кирәк тапмады элеккеге участок милиционеры. Кыскасы, бәйрәм эскортын әзерләнеп каршы алырга мөмкинлек вә вакыт җитәрлек бирелде. Тирәнтен тикшереп караганда, Хәлил башларына бәлә казаны үзе чакырган булып чыкты. Ширкәттә башка эшкә тәэминат бүлегенә күчерелгән Замир урынына вакытлыча пенсия яшендәге тәҗрибәле йөртүче Анатолий Павловичны алып торган иде Сакманов. Ул Волганы ары-бире генә караштырып, ерак юлга чын-чынлап әзерләмәгән булып чыкты. Сакчылары утырган өр-яңа 9-лы Жигули аларны зата барырга тиеш иде. Сәйит иртүк кабинетына килеп, эшләрен караштырды, бухгалтерия кагазьләренә кул куйды. Күңеле тартмый гына бит юлга чыгарга. Олы бер йомышы онытылып калгандай тоела. Шуның өстенә тагын бер начар билге, ырым килеп өстәлде. Юлга хәстәрләнеп биттек, чыгып утырабыз гына дигәндә, Мисхәт Мишаның тормыш иптәше Әлфия ханым күңелсез хәбәр, тамгалы галәмәт алып килде. Минем алашыкка фәрештә килеп кердеме дисәм, әллә Әлфия инде дип гадәтенчә теленә салышты Сәйит, кунак бикәне җиңелчә генә 2 җилкәсеннән кышып. Күз төпләренә төшкән кара шәүләләргә чырайының төссезләнеп китүенә игътибар биреп өлгерде бүлмә хуҗасы. Нинди җилләр ташлады? Мисхәт бер атнага сорап киткән иде. 10нчы көн үзде күренми. Авылында ял итеп ятамы? Юк шул Сәйит Яруллович. Ул башка җирдә ята. Нәрсә булды? Берәрсенә йортка керергә өлгердем әллә дип шаяртуында булды Сәйит. Йортка кергәннәр тиз әйләнеп кайта. Ә менә төрмәдән кайтулары. Бүлмәдә сагаюлы тынлык урнашты. Әлфиянең күңел буасы йырылды. Күзләреннән сабый балаларыныкы төсле үтә күренмәле яшь тамчылары шартлап бәреп чыкты. Мисхәт төрмәдә,
Оренбург шәһәрендә. Ничек төрмәдә, юкны сөйләмә. Икесе дә җайсыз басып торалар икән. Сәйит исенә килеп, кулы белән дивар буендагы түгәрәк утыргычлы урындыкларның берсенә ишарә ясады. Үзе дә кәнәфиенә барып бөялды. Туктар, Әлфия, яхшылап аңлатып бир. Үзем дә рәтләп белмим. Аның олы апасы гаиләсе белән Үргенеш янында яши. Шул срочно килеп алып кит, монда тормыш калмады дип кат-кат хат язган, телеграмма биргән, кайтып та киткән бугай. Үзем күрмәдем. Мисхәтне беләсез инде, туган җанлы кеше. КамАЗ машинасы белән алып кайтырга ниятләп шунда киткән иде. Әлфия нарасый күз яшьләрен тыюны хәтта сөртеп алуны да кирәк тапмыйча, үкси сүзен ышлап китте. Мисхәт бер атнадан артык Оренбург төрмәсендә интегә икән. Кем хәбәр итте, каян белдең? Сәйитнең бөтен тәне буйлап ипсез жыбылжык дулкын узды. Төрмәнең кабатланмас сасы исе тешләренә сылангандай булды. Тәне шымырдап китте. Нинди хата җибәрде икән егет? Акылга төпкә утырып, чын-чынлап кул астына кереп, ышанычлы түмгәкләрнең берсе булып үсеп килә иде. Үзем дә югалткан идем. Исәп буенча әйләнеп кайтырга тиеш иде. Кичә менә хат кисәге килеп төште дип, ханым кечкенә кыңгырт сумкасыннан бөгәрләнеп беткән кәгазь кисәге алып, Сахмановка сузды. Анда нибары берничә җөмлә төшерелгән иде. Укырга ярыймы? Әлбәттә, үзе нәкъсезне исендә тоткан. Хатка шундый юллар сырланган иде. Әлфия, мине Оренбург шәһәрендә милиция кулга алды. ГАИ такталар белән тотты. Каршы әйттем, җавап бирдем. Мине за попытку дать взятку работнику правоохранительных органов дигән статья белән гаепләмәкче булалар. Эшне Степной районы прокуратурасына биргәннәр. Прокурор бу як татары, ну бик явыз адәм диләр. Бар акчаларымны алдылар. СИЗОда утырам. Сәйит Ярулловичка хәбәр ит, үтенеп сора. Мине ул коткарса гына. Үзең килеп китә алмассыңмы? Акча, кипкән колбаса, бигрәк тә сарымсак җибәр бу якларга берәрсе килсә. Мисхәт. Сәйиткә барысы да аңлашылды. ГАИ әһелләренең чит ят машиналарга ашкандала төсле ябышулары аерым бер үҗәтлек белән тикшерүләре сер түгел. Аларга каныгуы җиңел, арка терәкләре яклаучылары юк, күбесе төшемле халык. Ерак юлга буш кул белән чыкмыйсың. Тикшерүченең кисәсенә нәрсәдер сыланып калырга мөмкин. Мисхәт яшьлеге белән әтәчләнеп каршы әйткәндер, кулына ятеленә ирек биргәндер. Әтегеләргә шул гына кирәк. Мәддәнең бик әшәкесен, баш чыкмаслыгын сыларга җыйналар. Уйларыннан арынып, нәтиҗәсен әйтте. Оренбургка барырга кирәк. Һәр көне кадерле. Төрмә ул сазлык төсле, үзенә суыра тора. Мин берничә көнгә Шуарстанга чыгып керәм дә, кайткач шунда юл тотармын. Хәзер кемнәргәдер сораган әйберләрне алып барырга кирәк булыр. Әлфия җылау шыңшудан шып туктады. Үзегез бара алмассызмы дип килгәнем. Башка кешедән файда булмасын күңелем сизенә. Аңлыйм мин син, Әлфия. Кайгыңны уртаклашам. Мин бухта баракты гына чыгып китә алмыйм. Әзерләнергә, таныш белешне барларга кирәк. Бүген иләдән соң Хәлил абзаң белән кышытмаган җирне кашырга чыгып китәбез дип әйтә алмыйш инде, хәсрәтле хатынга. Берәр туган тумашаң белән үзеңә барып кайтырга кирәк, Әлфия. Пока. Минем беркем дә юк бит, Сәйит Яруллович. Мин ятим бала. Сахманов аның япанда ялгыз үскән агач икәнен белә иде, онытып җибәргән. Мисхәтнең туганнары бар, аларга әйтергә микән? Тавышы исе чыгар, файдасы тимәс. Үз бәхетен үз кулы белән табырга өйрәнгән ятимә баланың акылына тагын бер сыкланды Сәйит. Бер дә җибәрәсем килмәгән иде машина белән, тыңламады дип өстәде Әлфия. Мин Замир белән Гришага әйтермен, машина белән бергә барып кайтырсыз. Сәйит ханымның тызлы су белән юганнан соң чистарып киткән керсез акыллы сыргылт күзләреннән, ну без бардык ди, ни файда бездән, якын итсәң абзыкай, үзең алын инде кебек үтенүле фикерне укыды. Уят булып китте. Әйткәнемчә, бүген командировкага китәм, 3 көнгә. Шуннан кайткач займусь. Сез разведкага барып кайтыгыз әле. Шул көнне үк Әлфия, Замир, Гриша Нива машинасында төрки халыкларны бүлгәләп кую өчен махсус салынган дала кальгасына чыгып киттеләр. Аларның Мисхәтне күрә алмыйча, бары тик төенчек тапшыруга ирешеп, буш кул белән кайтуларын Сахманов берничә айдан соң гына беләчәк. Кемсәдер өйләнгән, аерылган, йөрәк тотуыннан вакытсыз вафат булган яисә яшьлек дуамаллыгы белән башын зинданга тыкканга карап кына тормыш тукталып тормый. Бер генә мизгелгә дә